Әлхәмдүлилләһ вә салату вә сәламу галә Расулилләһ. Я Раббым, Алла кылган җомга намазларыбызны, сөйләгән вәгазьләребезне, кул күтәреп торган догаларыбызның үз хозурыңда кабул, әҗерле, саваплы, ихласлы гамәлләрдән бар кылсаң иде. Я Раббым, укылып киткән Коръәннең аятлары һәр барчабызның тәннәребезгә, җаныбызга, күңелебезгә хәер-шифалар, сихәтләр, дәвалар, күңелләребезгә тулы камил иманнар бүләкләрен шауларын насыйп кылсаң иде. Я Раббым, ошбу изге җомга көннәрендә, сәгатьләрендә үз хозурың иманына күчкән Мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә, кан кардәшләребезнең, дин кардәшләребезнең рухларын шат кылып, яткан каберләрен якты нурлы муллалар киң кылып, ахыр урыннарын җомартлы кылсаң иде. Йа Раббым, аларның хисапларын җиңеләйтсәң иде, кабер газапларыннан имин кылып, кабер рәхәтлекләренә ирештерсәң иде. Йа Раббым, җомга көннәрендә коллары тарафыннан мәчет нигезләренә, гайре урыннарга биргән тапшырган хәер-сәдакаларын күрсәткән матди иганәләрен, Үз хозурыңда кабул гамәлләрдән кылып, биргән тапшырган хәер-сәдакалар күрсәткән иганәләр ахирәт тормышларында үз әһелләре өчен җәһәннәм утларыннан пәрдә булуларын да насыйп кылсын иде. Аллаһуммә игъфир лана җәмиган вархамна җәмиган ва наҗҗина минән нари җәмиган ва салләллаһу тәгалә галә хайри халкиһи Мухәммәд ва галә алиһи ва асхабиһи әҗмәгыйн бирахмәтикә йә архәмәр рахимин.